Азат, сен музыка дөньясына ничек килеп кердең? Музыка дөньясына килеп керү минем алдан ук билгеле булган иде, чөнки минем әти-әнием кайчандыр музыкантлар иде. Аларның төркемнәре бар иде, Төнге Казан дип аталган. Шуңа күрә мин туганнан бирле музыкада. Менә мине ничек чыгардылар роддомнан. Мин уже кулымны сузып пеленкадан баскалы идем пианинога. Мин пианино белән бергә тудым. Күз алдына китермә. Һәм син төрле жанрларда иҗат итәсең, әйме? Әйе, хәзер төрле жанрларда иҗат итәм. Мин кайчандыр 13 яшемдә Шәкүрне тыңлый идем, аның рэп иҗатын. Һәм шул вакытта мин татарча рэп яза башладым. Аннары мин 17 яшемдә тыңлый башладым төрле инструменталь композицияләрне, аннары мин неоклассика уйный башладым. Һәм шулай итеп, мин хәзер 3 төрле жанрда язам: неоклассика, акустик поп һәм рэп. Үзем җырлап, уйнап, менә шулайрак. Бу жанрларның кайсысы үзеңә якынрак, күбрәк ошый? Иң күп ошаган жанр минемчә акустик поптыр, пианинода уйнап җырлап башкарылган җырлар.